Әғуҙу биллаһи минәш-шәйтанир-раҗим. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Мөхтәрәм мөселман кардәшләр, Аллаһ Тәгаләнең рәхмәтләре булсын һәр барчаларыбызга да, һәм дә ки шушы мәчетләргә, Аллаһның йортларына килеп гыйбадәт кылабыз. Аллаһ Тәгалә ризалыгын өметләнәбез. Аллаһ Тәгалә шушы изге теләк, мурад, максатларыбызга безнең ирешергә насыйп әйләсә иде. Мөхтәрәм кардәшләр, безнең тормышларыбызда Аллаһның ризалыгына ирешергә була, әлбәттә, мәчеткә килеп кенә түгел, шулай бит. Һәм мәчеткә килеп тә урамда, тышта каядыр син Аллаһ риза булмаган гамәлләр кылып йөрсәң, бу дөрес тә булмас иде. Кеше тормышында дин ул аның бөтен тормышының бөтен өлкәләренә дә үтеп керә. Нәрсәсен генә карасаң да. Без беләбез шулай бит. Кеше мөселман икән, ул мөселман булып кала, мәчеттә генә түгел. Ул мөселман булып кала, өендә дә, машинада йөргәндә дә, кибеттә әйбер сатып алганда да, һәм шулай ук эшләгән вакытта да. Менә бүген мөхтәрәм кардәшләр сөйләшеп китербез, эшләгән вакытта ничек итеп эшләргә? Ничек үзеңә хәләл кәсеп, хәләл сәүдә, я булмаса хәләл шөгыль белән эшләргә? Әлбәттә, бөтен шушы теманы бүген яктыртып бетереп булмас. Әмма эшләгән вакытта кайбер әдәпләр, кайбер нормалар дип әйтгәндә, шуларны без искә алып китербез. Мөхтәрәм кардәшләр, без беләбез шулай бит. Хәләл ризык ашау ул теге дуңгыз ашамау, арак эчмәү генә түгел. Хәләл ризык ашау ул хәләл кәсептән ашауга да керә. Кеше мәсәлән, әгәр дә харам кәсеп белән шөгыльләнә икән, һәм шуннан ризык керә икән ниндидер, бу ризык аңа харам була. Бу аңа ризык харам була, барбер. Аның гаиләсенә харам була, аның үзенә харам була, һәм ул моның бәрәкәтсезлеген сизә башлый, тора бара. Балаларында да, үзендә дә, тормышта да сизә башлый. Шуңа күрә дә, мөхтәрәм кардәшләр, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям кигән киеме хәләл булсын дигән вакытта дуга кылучы турында. Кием ул хәләл. Менә бу харам була алмый шулай бит. Бу үсемлектән эшләнгән әйбер. Кием ул ничек харам булсын үсемлек? Бу бит аракадан эшләнмәгән. Әмма аны сатып аласың хәләл акчага. Шул вакытта ул хәләл була. Харам акчага алдың икән, харам малга алдың икән, ул инде харам була. Менә шуңа күрә дә эшләгән шөгылебезнең, кәсебебезнең, сәүдәбезнең дә хәләл булуы бик мөһим. Мөхтәрәм кардәшләр, монда галимнәр берничә кагыйдәләрен шуларның безгә тәкъдим итәләр. Беренчесе, эшләгән вакытта гадәттә бер-береңне алдаламаган очракта инде шулай бит алдаламау. Бу нәрсә дигән сүз? Бу үзеңнең эшеңне намуслы итеп эшләү дигән сүз. Әгәр дә син мәсәлән әйбер сатасың икән, бунда синең ул эшләгән вакытта саткан әйберең тулысынча сыйфатлы булсын. Сатасың икән син алма, килограммлап, димәк килограммы килеп барсын. Тезисең икән син йорт, димәк ул сыйфатлы булсын. Саласың икән син юл, димәк шулай ук ул сыйфатлы булсын. Менә бу, мөхтәрәм кардәшләр, эшләгән эшеңне сыйфат белән эшләү. Мөселманнарның девизы шул. Һәрбер эшләгән эш тә сыйфатлы булсын. Машина ремонтлыйсың икән син, димәк ул шулай ук сыйфатлы булырга тиеш. Кызганычка каршы безнең илебезгә бу әле хас түгел. Кызганычка каршы. Һәрбер җирдә дә безнең илебездә сыйфатлы эшләргә түгел, акча эшләргә тырышалар. Әгәр дә сиңа мәсәлән сумма бар икән, акчасы бар икән, эшнең инде аның сыйфаты ансы мөһим түгел. Әгәр дә эшеңне кабул итсәләр, бетте китте шулай. Әйтик, мәсәлән, чит илләрдә сыйфатсыз эшләүне аңлый алмыйлар. Ничек алай эшләп була инде ул диләр. Башкача алар эшләүне аңламыйлар. Эшли икән кеше, ул аны сыйфатлы итеп эшли. Әгәр син керәсең икән, мәсәлән, машинаң белән ремонтларга дип әйтгәндә, ул синең ватылган җиреңне алыштыра да, шуның җанында тагын бер ватылган җирен ремонтлап куя. Чөнки ул үзенең эшеннән җаваплы итеп карый. Безнең җиргә машина ремонтларга керсәң, син шул ватылган җиреңне әйтергә тиеш, кая ватылганын. Ничек алыштырырга икән әйтергә тиеш сиңа. Шулай бит. Анасын булышырга тиеш сиңа, әгәр дә эшли алмаса. Әгәр шуннан соң баш ягын эшләмәсә, син гаепле барбер. Ул кеше гаепле түгел. Акчасын түлисәң, обязательно башта түләп куясың акчасын. Менә, мөхтәрәм кардәшләр, үз эшеңне мөселман кешесе эшләргә тиеш сыйфатлы итеп. Һәм шулай ук, мөхтәрәм кардәшләр, әдәбе шулай бит инде эшнең бәяне зур куймау. Бәяне зур куймау. Бәяне әс куеп, күпләп акча алу принципы белән эшләргә куша ислам дине. Бездә бит ничегрәк? Бездә бәяне күп куялар да,
Әйтик, мәсәлән, бер төзелеш супермаркеты бар инде безнең Казанда. Шунда килә смесительләр, краннар. Кытайдан алалар ул смесительне 500 сумга. Сатып алучы әйтә, шул кибеттә кеше эшләгән кеше әйтә, 500 сумга бездән алабыз ди. Кибеткә куялар аның бәясен 5000. 10 тапкыр бәя артыграк шулай бит, 5000 итеп куялар. Принцип мондый. Без ди 1000гә ул әйберләрне 5-не сатканчы, моны 1-не сатабыз. Нәрсәгә безгә ди? Безгә килеп алыр әле бер җүләре барбер ди. Яхшы кыйбат дип 5000 алып китә ул аны, барбер. Фирменный икән бу, кыйбат икән бу дип. Барбер алып китә ул аны ди. Менә ислам дине әйтә, әдәп буенча. Бу нәрсә әйтгәндә кадгый андай нәрсә түгел, әдәп буенча. Табышны әс куеп, әмма күп итеп сатып, мөхтәрәм кардәшләр, шуның белән аларга куша табышны. Ислам дине шушы әдәпне сакларга куша. Икенче әдәп ди, мөхтәрәм кардәшләр, сине алдаганга игътибар итмәү. Бигрәк тә әгәр сине алдаса, фәкыйрь кеше, мескин кеше. Моны ничек аңларга инде тагын шулай бит. Мәсәлән, син килдең базарга. Базарга түгел, урамда бер әби сатып утыра, петрушка. Петрушка. Бу әби әйтә, улым, ал петрушканы ди, бик әйбәт ди. Син карыйсың, бик әйбәт түгел инде шулай. Әби әйтә, ал инде улым ди, ул бик әйбәт ди, сыйфатлы тегеләй булай ди. Син инде аласың. Күреп торасың әйбәт түгел икәнен, сыйфатлы түгел икән, әмма аласың. Бу очракта мөселман кешесе киң күңелле була. Алган вакытта ни өчен? Ул булай да чыгып утырган инде шулай бит. Ул булай да теге мискин хәлендә шушы үзенең бакчасында үстергән әйберне әзрәк сатып бакча эшләмәкче була. Үзе тислап куйган кыяр инде ул шулай бит. Ул кыяр инде карап торасың аны теге кеше кулыннан ашырга әллә ничек бит әле ул теге. Уңайсыз да ул, әллә файдалы, әллә файдасыз, әллә өчен китәчәк аннан соң, әллә китми. Әмма мөхтәрәм кардәшләр, син шуларны җәлләп аласың. Менә бу мөселман кешесенең алган вакыттан киң күңелле була белүе. Әмма бай кешеләрдән алганда бу принцип эшләми. Әгәр дә кеше мискин түгел икән, күзеңә карап алдалы икән, бу вакытта инде бу принцип эшләми. Бу принцип эшли, әгәр дә кеше, мәсәлән, үзе мохтаҗ булса. Ул урламый. Урламый ул. Ул хәлал кәсеп белән акча эшләмәкче була. Менә шулай итеп син аны мөхтәрәм кардәшләр аласың. Чөнки Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтә: "Рахималлаһу раҗулан самхан иза бага ва иза иштара ва иза иқтада." Аллаһы Тәгаләнең рәхим шәфкате булыр шул кешегә ди, кем алган вакытта, саткан вакытта һәм бурычларын биргән вакытта, бурычка акча биргәндә киң күңелле булса ди. Киң күңелле булса, ягъни алган вакытта ул тепшенеп тормый шулай бит. Я булмаса, саткан вакытта ул бәяне зур куймый. Бәяне әзрәк төшереп сата. Я булмаса, бурычка биргәндә кешенең артыннан җөреп, бурычны качан бирәсең инде дип, аны урысча әйтсәк, терроризировать итми шулай бит. Не кошмарит. Медведев әйтмешли. Шулай бит, артыннан ул аны шушы акчасын бурычын сырап җирми. Менә бу мөхтәрәм кардәшләр, киң күңелле була белү икенче кагыйдәсе. Өченчесе, мөхтәрәм кардәшләр, сатучы кешенең алучыга киң күңелле булуы. Ягъни саткан вакытта әйтик анда әлеге дә баягы табышны күп сорамау һәм мохтаҗ кешегә рассрочкага бирү. Мохтаҗ кешегә рассрочкага бирү. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтә: "Мен анфара мугсиран ау вадага ганху азаллаху Аллаһу фи зиллиһи." Кемдә кем авыр хәлдә калган кешегә ярдәм итсә ди, я булмаса бурычка биреп торса ди, Аллаһы Тәгалә кыямәт көнендә аның үз күләгәсенә кертер. Шушы кешене ди, үз күләгәсе астына кертер. Киң күңелле була белү. Кеше килгән инде ул шулай бит, бер ниндидер мискин әйтик анда, соңгы акчасын җыеп инде ул сиңа килгән, әйбер алам, ашарга ризык алам дип. Син шунда киң күңелле булып аңа әйтәсең: алып тор моны булай, бурычка алып тор, аннан соң бирерсең әле дисең. Ләкин аннан соң да син аннан сорамыйсың аннан. Аннан соң да сорамыйсың. Менә шушы элекеге байларны, революцияга кадәр байларны шуның өчен сагынганнар. Совет власти килгәч, сельсовет кибетләре, сельпа кибетләре бурычка бирүдән токтыйлар. Кеше бер бай түгел бит әле. Бурычка бирүдән токтыйлар. Әмма
Элекеге байларны сагынып искә алалар. Без килеп сораганда, алар безгә болай гына да биреп җибәрәләр иде дип. Садака булсын дип, я булмаса аннан соң кертерсең әле дип ди. Менә ул мөхтәрәм кардәшләр, шулай ук эшләгән вакытта эшкә бәрәкәт бирә. Киң күңелле була белү эшләгән вакытта. Әйтик, мәсәлән, син ниндидер хезмәт күрсәтәсең, килдең, нәрсәдер эшләдең, мәсәлән, кешенең өенә. Үзеңгә тиешеннән тыш тагын нәрсәдер өстәмә эшләп китәсең. Әйдә, мин сезгә монысын да эшләп бирим әле дип теге. Нәрсә бар бит теге Афоняда. Килә, раковина алыштыра, бөтенесен алыштырып бирә шулай бит. Үз акчасына хатын кызыгын чибәрдегенә кызыгып. Ләкин мөселман кешесе киң күңелдән шушыны эшли. Теге бу хатыннан бер нәрсә чыкмас микән дип түгел шулай бит. Киң күңелдән ул моны эшли. Нәрсәдер тагын истәп, ул аңа шулай иттереп бирергә тырыша. Менә ул мөхтәрәм кардәшләр, саткан кешенең, я булмаса хезмәт күрсәткән кешенең киң күңелле була белүе. Шулай ук инде бурычны вакытында түләү. Бурычны вакытында түләү. Бу мөхтәрәм кардәшләр, бурычны вакытында түләү дигән нәрсә, бу бик мөһим. Әгәр кеше түли алса бурычын, акчасы бар икән, җыела икән, шундук бурычны бирү. Мәсәлән, безнең шундый нәрсә бар, рассрочкага әйбер алып торалар кешеләр. Әйтик, мәсәлән, кешеләр рассрочкага товар 1 миллионга. 1 миллионга товар алды, ул товары бетте моның, сатып бетерде. Килде тагын оптовикка аларга. Тагын бирәләр рассрочкага ди. Монда сорау туа. Ул тагын товарга килгән икән, димәк тегесен саткан. Саткан икән акча кая. Менә безнең бик күп бизнесменнар банкротка шуның белән китәләр. Товар сатыла, кая киткәнен беркем белми, тагын алалар бурычка товарны, тагын сатыла, тагын юк, и шулай итеп бизнесның бик күп бурычлары җыела. Һәрбер бизнес тиярлек хәзерге вакытта бурычта утыра. Сәүдә булсын, ни булсын шулай бит. Кеше бер караганда әйбәт яши, йортлар сала, машиналарда йөри, сәяхәт кыла, ял итә. Әмма сорасаң, бизнесың ни хәл дисәң, бурычта 50 миллион бурыч бар. 15 миллион бурыч бар. 25 миллион бурыч бар. Бурычта утыра. Товар сатылып бара, нишләп түләнми ул? Маса бер Аллагына белә, мин бизнесмен түгел, мин аңламыйм шулай бит. Әмма гади логика белән караганда бу аңлашылмый. Шулай бит. Шуңа күрә дә бурычка алдың икән, акчаң булу белән бурычны түләү. Менә бу иң беренче синең истеңдә булган вазифаңны үтәү. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтә: "Инна хияракум ахсанукум кадаан." Сезнең иң яхшыгыз бурычны вакытында түләүче ди. Хәтта бер кеше килә дә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям янына үзенең бурычын сорый башлый. Әзрәк тавыш күтәреп, нервланып сорый инде шулай бит. Син миңа бирергә тиеш дип, кешеләр моңа әйтәләр: "Тынычлан син бит. Пәйгамбәрбезнең саллаллаһу алейһи ва сәллямнан сорыйсың бурычны, шулай бит, теләсә кемнән түгел." Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям бурычка керә торган булган үзе дә. Ул теге пәйгамбәр булгач, бөтен ил белән теге идарә иткәч, рәхәт яшәгән дип күз алдына китереп булмый. Ул бурычка ала торган булган, әйберләр. Бурычка ризыклар алган, бурычка киемнәр алган. Әле үлгәннән соң да аның сугыш киемнәре залогта яткан. Бурычка акча алып тора, үзенең сугыш киемнәрен биреп калдыра залогка. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллямнан килеп сорыйлар бурычны. Уйлап карагыз әле. Шулай бит. Ил хуҗасыннан килеп сорыйлар: "Давай акчаны. Син миңа тиеш инде." Хәтта Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям авырган вакытта да кемгә мин күпме тиеш дигәч, бер сахаба торып әйтә: "Син миңа фәлән акча тиеш" дип әйтә. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтә: "Түләгез аңа" ди. Һәм Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям туганнары түлиләр. Менә шулай итеп, шулай килеп сораганда да ул кешеләрне әзрәк тынычландыра торган булганнар. Тынычланыгыз, нәрсә кычкырасыз син аңа, ул бит Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям дигәч, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям дип әйтә торган булган: "Дагуху фа инна ли сахибил хакки мақалан." Калдырыгыз аны ди, ул хаклы ди, әйтсен ди. Парын чыгарсын ди. Шулай бит. Парын чыгарсын ди. Әйе, менә хәзер инде Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям акчасын чыгарып бирә алмый шулай бит. Но әйтеп тынычланып китә инде ул теге кеше. Син теге аңа алай дип әйтмиләр инде. Монда кешегә шулай әйтәләр бит. Син неудачник, акча кая, син миңа бир, тегеләй, булай дип, әзрәк
Сөйләнә син тыңлап торырга тиеш шуны. Көлеп, елмаеп тыңлап торасың инде шулай бит. Анасын, ярар, түзеп бие. Каршы әйтмисең, анасын үтте кеше тыныштан чыгып китә, ул кул селтәп үзе. Булмый икән моннан дип. Моңа бесполезно әйтеп икән дип. Шуңа күрә мөхтәрәм кардәшләр, тынычланып, нервланмыйча тыңлап торасың. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям хәтта үзе дә шулай эшли торган булган. Әмма вакыты булды, акчам булды икән, бурычларны түләргә кирәк дип Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям. Шулай мөхтәрәм кардәшләр, 5нче шарты, шушы эшләр алып барган вакытта, әгәр дә берәр кеше килешүне эзергә теләсә, аңа каршы бару. Аңа каршы бару. Мәсәлән, сатасыз машина. Машина все карап чыкты, теге кеше әйтә, кул бирештегез 200 мең өтте. Кул бирештегез, купля-продажа ясалды. Шулай бит инде. Тон теге кеше килә дә әйтә, слушай, бу машинаны мин күрмәгәнмен икән. Монда бу мин ашамый бу. Хатынга шалтыратып сорадым, аңа кара машина түгел, аңа розовый машина кирәк икән. Әйдә, килешүне үзегә әле кире, шулай бит. Хатынның кара машинада йөрисе килми. Теләсәң эшлә шулай бит. Бу очракта син нәрсә дип әйтә аласың? Так, акчаны бирдең, купля-продажа бар, дальше синең проблема дип әйтә аласың. Чөнки договорны эзергә шулай бит, инде сәбәп юк. Я булмаса син инде сиңа кеше сөйләштең поставка, мәсәлән, товар турында. Сөйләштең, договорга кул куелды, шартларга кул куелды. Санап карыйсың, бу товарны бу кешегә алып килә башласаң, син убытыкка китәсең. Һәм әйтәсең, зиг әле бу договорны дисең. Теге кеше әйтә, юк ти. Договорны зигән өчен күрәсең, монда штрафлар, пенилар. Зиргә ярамый договорны ди. Шулай, ул шулай дип әйтергә мөмкин. Әмма ислам дине әйтә, әгәр шулай сорап килсә ди, эзегез андый договорларны ди. Каршы килегез ул кешегә ди. Ярый, ничек әйтсәң шулай булыр дип. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтә, "Мен акала муслиман акалаху Аллаһу гусратаху яумал кыяма." Кемдә кем шулай әйтсә ди, Аллаһы Тәгалә ул кешенең хәлен җиңеләйтер кыямәт көнендә ди. Һәм инде мөхтәрәм кардәшләр, 6нчы шарты, шушындай эшләр алып барган вакытта инде ниндидер эшләреңне шулай бит бурычка эшләп тору, бурычка бер биреп тору, я булмаса бурычны аннан соң тагын узайту. Без әйттек, акчаң булса бурычны түләргә кирәк. Әмма була шундый очраклар, юк ул кешенең акчасы шулай бит. Син бит аны хәзер килеп соңгы квартирасын алып китә алмыйсың. Шулай да эшләр бит. Син бит аның инде соңгы әйберләрен алып китә алмыйсың. Әгәр дә син үзең әле яшәргә хәлең бар икән, шулай бит акчаң бар икән, син ул бурычларны яки күпмедер өлешен гафу итә бел, я булмаса күпмәсендер син аның узайт. Син миңа бирә алмыйм хәзер ди, син дисең, ярар, тагын 1 айдан бирерсең. Я тагын 1 елдан бирерсең дип вакытны узайт ди. Мөхтәрәм кардәшләр, бурычка акча биреп һәм бурычка акча биргән саен безнең шундый бер хадис бар. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтә, бурычка акча бирү белән сезгә садака савабы языла ди. Бурычка бирү белән. Шушы бурычның вакыты килеп җиткәнче түләүне көн саен савап язылып бара ди. Көн саен. Вакытында түләмәделәр икән бурычны ди. Сез шушы вакыттан башлап көнгә 2 тапкыр күбрәк савап ала башлыйсыз ди. Бу мөхтәрәм кардәшләр, үзенә күрә бер ахиреткә вложение шулай бит. Бурычка биреп торасың, сиңа биргән өчен уже савап бара. Көн саен савап бара бурычны кайтарганчы. Бурычны вакытында кайтармаган вакыттан башлап, көненә 2 тапкыр күбрәк савап килә башлый. Монда беренче эшлисе юк шулай бит. Бурычка акча бирдең дә, рәхәтләнеп ятасың. Савап санап шулай бит. Көнетте савап килде, Аллага шөкер дисең, процентлар артып бара синең. Әгәр дә инде ул бу дөньяда сиңа ул бурычны түләмәсә, син аны гафу итмәсәң, тагын теге дөньяда килеп сорыйсың әле. Шулай бит. Бер файда гына мөселман кешесенә. Мөселман кешесен алдалап булмый бер качанда. Мөселман кешесен бер качанда алдалап булмый. Алдалап була мөселман булмаган кешене, шулай бит. Әгәр син алдалап китсәләр дә, акчаңны алып китсәләр дә, без куанабыз гына, Аллага шөкер, кыямәттә алам әле мин моны дисең, шулай бит. Миңа савап барып тора дисең, бу дөньяда әле теге өмет бар бит кайтарыр дигән. Анан соң кыямәттә алам дисең, Аллага шөкер бетте китте. Мөселман кешесен бер вакытта да алдалап булмый. Мөселман кешесе белән эшләр алып барырга авыр шулай бит, мөхтәрәм кардәшләр. Менә шулай итеп инде
ислам динендә безнең шушы эшләр алып барган вакытта кичкенә генә шушындый әдәп кагыйдәләре бар. Әйе, акча эшләргә кирәк, гаиләне туендырырга кирәк. Мөхтәрәм кардәшләр, гаиләне туендыру авыр түгел. Үзебез авыр айтмасак. Һәм гаиләне туендырам дип, гынахка, харамга керергә ярамый. Әдәп кагыйдәләрен үтәргә ярамый. Әдәп кагыйдәләрен үтәргә ярамый. Шушы гаиләмә акча алып кайтам дип. Менә шуңа күрә дә, мөхтәрәм кардәшләр, динебез безгә матур шушы тәртипләрен, кагыйдәләрен биреп торды. Инде мөхтәрәм кардәшләр, русчада сөйләп алырбыз. А'удhu billahi minash shaitanir rajim. Бисмиллахир рахманир рахим. Дорогие друзья, сегодня мы говорим об очень щекотливой теме, как зарабатывать себе на жизнь, как, так скажем, бизнес начать, какие должны быть основания для этого, вообще как это делается по исламу. Очень важно, дорогие друзья. Почему? Потому что, когда человеку говоришь, вот надо жить по религии, однажды я говорил с одним молодым человеком. У него есть ломбарды. Я когда сказал, что ломбарды держать нельзя, он сказал, а как же семью кормить? То есть, вот эта вот причина кормить семью, якобы, стоит выше, чем религия. Стоит выше запретов Аллаха, субханаху ва тааля. Под этим предлогом можешь сделать все, что хочешь, можешь даже убивать. Ты же защищаешь свою семью, кормишь свою семью. Как кормить тогда семью, да? Все, у меня есть причина. Вот, дорогие друзья, есть моменты, когда в исламе нельзя переступать определенную черту. В бизнесе, там, в работе там, и так далее. Работа работой. Да, деньги идут, но когда это сталкивается с запретами Аллаха, субханаху ва тааля, здесь запреты превыше всего. Здесь запреты превыше всего. В общем, мы уже имеем представление о халяльном бизнесе, да, о халяльных деньгах, о том, как это все вести, но поговорим тоже об определенных нормах. Здесь ученые сделали такие выводы. Первое, чтобы начать какое-либо дело, не просто бизнес, например, ты устраиваешься на работу, это должно быть с благим намерением. С каким благим намерением? Благое намерение стоит даже во главе благого дела. Ты начинаешь, естественно, мы не говорим сейчас о харамном деле, да? Дело халяль. Куда ты устраиваешься на работу? Сфера халяль. Но и то у тебя должны быть благие намерения. Это служба обществу, польза людям, ну и, конечно же, накормить свою семью. Если у тебя будет цель обогащения, я сейчас разбогатею там, всех поставлю на место, сейчас я по карьерной лестнице пойду, всех уволю, кто мне не нравится. Вот если у тебя такие намерения, возвыситься над людьми, какие-то личные интересы, то у тебя уже намерение не благое. И некоторые люди так устраиваются на работу. Вот в основном многие люди почему не любят свою работу? Потому что нет благого намерения в их работе. Почтальоны, да, сидят вот девушки, они ненавидят свою работу, они ненавидят жизнь. Вообще, в принципе, если на них посмотришь, они все ненавидят. К ним нельзя обращаться, не дай бог. Ты сам должен все знать, уже прийти. Почему? Хотя они же, если бы они были мусульманами, они же каждый день делают саваб. Они кому-то деньги выдают, услугу оказывают, кому-то хорошие новости сообщают, почту отправляют. Ты сидишь и саваб получаешь, если мусульманин с благим намерением подойдет к этому делу. А так как нет благого намерения, то сидишь и ненавидишь все и вся. И в первую очередь мать, которая тебя родила и на эту работу тебя устроила. Второе, ты должен считать, что твоя работа – это фарз кифая. То есть ты выполняешь в обществе роль, которую должны выполнять. Фарз кифая, значит, это то дело, которое должно выполнять определенное количество мусульман. Если никто этим не занимается в обществе, грех для всех. Если кто-то занимается, значит, это хорошо. В обществе, например, кто-то должен делать хлеб,
Кто-то должен выращивать пшеницу, там, например, да, зерновые там, или еще что-то, да. Кто-то должен держать скотину, кто-то должен заниматься торговлей, кто-то должен добывать нефть и так далее и тому подобное. То есть в обществе есть профессии, которые человек должен этим заниматься. И нам сейчас в этой стране именно этого не хватает. Почему мы страдаем из-за курса доллара? Потому что в стране есть фарз кифая, потребность людей, которую государство не выполняет. И люди, которые живут в этом государстве, не выполняют. Почему мы так стали зависимы от зарубежных продуктов? Потому что у себя в стране уже никто этим не занимается. Занимаются тем, что выгодно. Люди занимаются только тем, что выгодно. Приходит мода, например, на что-то одно. Все этим начинают заниматься. Всем не надо заниматься. Если определенные люди занимаются этим, уже хорошо. А другая отрасль стоит. И вот так постоянно мода на что-то меняется. И поэтому в исламском обществе человек должен подходить к своей работе так. Обществу это надо, и кто-то этим должен заниматься, я занимаюсь. Вот здесь открыли мусульманский детский развивающий лагерь. Здесь в Хамар-Матар открыли. У них прибыли нет. Он отнесся к этому как к фарз кифая. Он сказал, мусульмане, никто из мусульман, говорит, этим не занимается. Никто. Никто на себя брать эту ответственность не хочет. Он к этому отнесся с религиозной стороны, фарз кифая. Кто-то должен этим заниматься, кто-то должен воспитывать мусульманских детей. У нас никто этим не занимается, потому что мусульмане занимаются только выгодным бизнесом. Земным выгодным бизнесом, а не ахирата. Школы мусульманские, детсады мусульманские. Это невыгодно, поэтому эти мусульмане не занимаются. Понимаете? Человек должен относиться к своей работе как к фарз кифая, потому что он перед Аллахом выполняет этот долг. Потребность в обществе выполняет. Третье. Даже если ты работаешь на халяль работе, это не должно отвлекать тебя от поклонения. То есть пришло время намаза, ты должен прочитать намаз. Аллах Субханаху ва Тааля говорит о таких людях, бисмиллахи рахмани рахим, «Риджалюн ля тульхихим тиджаратун ва ля байгун ан зикриллахи ва иками салати ва ита иззака». Мужчины, говорят, люди, которых торговля не отвлекает от поминания Аллаха, от намаза и от заката. То есть Аллах Тааля описывает богобоязненных людей. Действительно, когда приходило время намаза, сахабы оставляли свои товары на детей, которым намаз не обязательно совершать, и на зимми, на христиан и на иудеев. Им тоже намаз читать не обязательно. Это не значит, что надо становиться христианином, потому что намаз им не обязательно, да? Нет. Пока человек не мусульманин, на нем нет обязательства намаза. Человек мусульманин получает это обязательство. И поэтому мусульмане уходили на намаз, оставив свой товар этим людям. Они даже не беспокоились. В мусульманских странах это более или менее выполняется, вот эти условия. Я однажды во время хаджа опоздал на намаз, забегаю на рынок, никого нет на рынке. Весь товар лежит. Это же для российского человека это рай. Да? Для российского человека, для российского ума это рай. Тут вытаскиваешь сумку, давай все, что нужно, да, и бежать обратно от мечети. Да. Ну, конечно, альхамдулилля, ты так этого не делаешь, потом вспоминаешь, что это все-таки ты приехал на хадж. Сначала надо хадж совершить, грехи смыть, потом уже посмотрим. Но, однако, это удивление для нас, когда люди оставляют свои вещи и уходят читать намаз. Вообще без присмотра оставляют. То есть иногда Аллах Тааля так и делает. Когда работа мешает нам поклоняться, Он убирает эту работу. Он убирает эту работу и говорит, ну ладно, раз тебе не мешает работа, я тебя облегчу. Вот тебе выходные. Посиди дома год с женой. И все. Намаз почитай, книгу почитай, в мечеть походи, с хазрятом поговори, поспорь точнее. И все. Потом уже осознаешь. Поэтому, дорогие друзья, все равно работа не должна отвлекать от поминания Аллаха Субханаху ва Тааля. Четвертое, на работе поминать Аллаха Субханаху ва Тааля. Когда ты работаешь с людьми, ты же на работе с людьми работаешь.
все равно встречаешься с кем-то, ты не должен забывать, что ты мусульманин. Ты делаешь дават. К тебе пришел какой-то человек на переговоры, ты, да, 90% времени у тебя, конечно же, посвящено переговорам, но ты не забываешь и про Аллаха Тааля. Все равно тут слово, там слово, ты ему делаешь дават. Но почему я говорю 90% времени на работу? Потому что бывает иногда, что 90% уходит на дават, потом этот человек машет рукой и говорит: «Да ну тебя, тут ты не работать пришел, да? От тебя пользы никакой и уходит от тебя вообще ни с чем». Поэтому, конечно, нужно умело это все дозировать. Все равно и работать тоже надо. Но все равно ты не должен забывать, что ты еще и мусульманин. Должен восхвалять Аллаха Тааля и служить. Пятое. Это касается рынков. Не приходить на рынок первым и не уходить последним. Почему? Потому что, во-первых, здесь у тебя проявляется жажда к деньгам, алчность. Ты приходишь первым, чтобы побольше продать, уходишь последним тоже, чтобы побольше продать, значит, ты хочешь, алчность у тебя проявляется. Вторая причина – это удел шайтана. Он это делает. Первым на рынок приходит шайтан. Перед тем, как открыться, рахамакумуллах, перед тем, как открыться, он приходит на рынок посередине, ставит свой флаг и уходит последним. Это его место. Нельзя забывать. Почему? Потому что он хочет, чтобы люди обманывали друг друга, предавались деньгам, предавались прибыли и так далее и тому подобное. Или наоборот, ругали Аллаха за то, что нет прибыли. Вообще продавцы – это самые суеверные люди. Когда приходишь на рынок, да, даже вплоть до ширка доходит иногда. У них чего только нет. На всякий случай и иконка висит, и шамаиль висит, и жаба тут денежная стоит. И деньги берут, потом все это все, да, шаманят там, это все обтирают, все это, то, что у них есть там, плюют там, еще что-то делают. Лишь бы прибыль была. А у мусульманина прибыль от Аллаха Тааля. Ему с бубном танцевать не надо вокруг денег. Аллах Тааля ему дает деньги, альхамдулилля. Вот поэтому мусульманин это все понимает. Шестое правило – отказаться от сомнительной сделки, работы, товара и проверить при необходимости. То есть есть товар, например, определенный, но ты сомневаешься, что это халяль, может быть, это краденое что-то и так далее. Ты должен это перепроверить. И многие люди не перепроверяют, из-за этого потом страдают. К ним попадает товар, а он оказывается краденый, и у него это конфискуют. Конфискуют. А у меня вот друг тоже попал, купил машину, дешево, чем рыночная стоимость. Быстренько куплю-продажу сделал, проверять ничего не стали, экспертизу делать не стали. Приехал в ГАИ, машину ставить на учет, номера совпадают, но перебитые. Это все увидели, машину отобрали. Этого человека он попытался искать, а где его найдешь? Он перекупщик, то есть ни денег нет, ни машины нет. Бывает так, что, например, да, если сомневаешься в чем-то, перепроверь. На всякий случай. Перепроверь. Одна бабушка пришла в мечеть сюда. Сын, говорит, купил за 1,5 миллиона машину, из Москвы привез. Сюда привез, она краденная. На учет не ставит, ездить невозможно, и 1,5 миллиона пропали. 1,5 миллиона – это уже более весомые деньги. Поэтому ты проверяешь, если у тебя есть какие-то сомнения. Это мусульманину тоже нужно иметь в виду. Седьмое. Иметь хорошие отношения со своими партнерами. То есть с кем ты работаешь. Это сослуживец может быть на работе, а в торговле, там, в бизнесе это могут быть твои компаньоны. Потому что из-за денег, из-за работы многие становятся врагами. Это очень часто происходит. Денег не додал, тут обманул, тут себе забрал, тайную сделку провел и так далее, там подобное. И все. Они стали врагами. Поэтому вот это выражение, да, английское, ничего личного, только бизнес. Когда бизнес у тебя доминирует над личным, это уже личные. Это уже личные. Значит, твои отношения человеческие, дружелюбные, так скажем, или даже и мусульманские, они отходят на второй план. К сожалению, это тоже мы видим среди мусульман. Когда предают и дружбу, когда предают и родственные отношения,
Даже среди родственников такого полно. Со своим братом в пух и прах можно рассориться из-за денег. Поэтому быть в хороших отношениях. Это очень важно. Ты должен всегда знать, что человеческие отношения всегда идут они выше денежных отношений. Выше денежных отношений. Даже по работе так и так далее. Поэтому, дорогие друзья, вот эти такие маленькие правила, которые мы должны соблюдать, когда ведем дела, работаем и так далее и тому подобное. И Аллах Тааля дает баракат. Мы уже говорили, что прибыль, достаток от Аллаха Тааля. От тебя зависит только то, как ты к этому будешь идти. Если тебе суждено быть нищим, то хоть воруй, все равно будешь нищим. Будешь один год жить королем будешь, и 20 лет в тюрьме будешь сидеть. Пожалуйста. То есть ты можешь своровать, нормально, хорошо пожить 1 год. Мы знаем такие примеры даже, да? Королем был. Теперь 15 лет в тюрьме сидит, голубей кормит. Все его имущество. И телогрейка с ушанкой, шапкой, ушанкой. Вот и все его имущество. Потом выходит, и жизнь начинает заново. А можно, дорогие друзья, пойти по халяльному пути, по разрешенному пути. Даже тебе, если там суждено быть нищим, будешь. Суждено быть богатым, будешь. Но это все от Аллаха Субханаху ва Тааля. И никакие ухищрения, никакие обманные пути там и так далее, харамные там прибыли, они тебе не дадут больше денег. Больше того, что обещал Аллах Субханаху ва Тааля. Вот это очень важно. Сейчас почему я говорю, финансовая ситуация очень нестабильная. Сейчас мы знаем, да? Нефть сейчас продавать невыгодно, поэтому нефть пока придержите у себя. Да, у кого есть нефть, вот у меня ведро нефти есть, я вот пока придерживаю до хороших времен. Вот, удалось урвать в свое время кусочек страны. Если доллары есть, то это очень хорошо, да. Как говорится, они растут, как на дрожжах. И поэтому у многих людей даже бизнес сейчас падает. С этим приходит апатические настроения. С этим приходит, так скажем, паника даже бывает у людей. Зарплату кто-то задерживает, премии урезает. Но, дорогие друзья, Аллах Тааля не бросает никого. Мы знаем золотое правило. وَمَنْ يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَلْ لَهُ مَخْرَجًا وَيَرْزُقْهُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبُ. Кто боится Аллаха Субханаху ва Тааля, Аллах Тааля даст ему выход из любой ситуации и прокормит из тех мест, которые он даже не подозревает. Самое главное – таква, богобоязненность перед Аллахом Субханаху ва Тааля. Своего раба он не бросит. Есть еще другое золотое правило. Второе. Если у тебя закончится ризк пропитания, то ты умрешь. Если ты до сих пор живой, значит у тебя есть ризк еще. Вот это второе золотое правило. Если до сих пор ты утром встал, ты жив, значит ты еще не бедный, у тебя ризк есть пропитание. Как только ты бедный, у тебя кончается ризк пропитания, ты умрешь. А там уже тебя ничего не беспокоит уже. Бизнес идет, не идет, это уже тебе не важно. Вот это второе золотое правило. وأقول قولي هذا واستغفر الله الغفار لي ولكم ولسائر جماعة المسلمين الحاضرين أجمعين إنه هو الغفور الرحيم الجواد الكريم وسميع الدعاء.